Я заинтересован в объективном рассмотрении, потому что то, что я мне предъявляю, для меня это полный нонсенс. Ростехнадзорның Идел буе идарәсенең элеккеге җитәкчесе Борис Петров аеруча зур күләмдә ришвәт алган дигән шик астында. Тикшерүчеләр әйтүенчә, ул 2019 елда Ростехнадзорның чаллы бүлеге җитәкчесе булып эшләгән Ринат Хакимов аша арадашчы буларак коммерция оешмасыннан 1 миллион 400 мең сум күләмендә ришвәт алган. Петров Борис Германович занимает должность руководителя Приволжского управления. Борис Германович Ростехнадзорның Идел буе идарәсе җитәкчесе вазифасын башкарганда энергия-инженеринг җәмгыятеннән ришвәт алу максатыннан җинаять схемасын эшләгән. Петров бу оешманың Хайер заводында подряд эшләрен башкаруларын белеп, үз хезмәткәрләренә әлеге объектта электр җайламаларын кулланышка тапшырганда киртә тудырырга кушкан. Борис Петров узган ел Ростехнадзордан киткән, ул үз гаебен кире кага. Я не знаю эти организации, которые называют. Просто не знаю. Миңа бу оешмалар таныш түгел, мин рөхсәт бирергә яки бирмәскә дип күрсәтмә ясамадым. Тикшерүчеләр прокуратура белән берлектә Борис Петровны сак астына алуны сорый. Находясь на свободе, Петров может продолжать заниматься преступностью. Петров тикшерүдән качарга, тикшерүгә комачауларга мөмкин. Прошу в удостоверении ходатайства следователя отказать. Без бу үтенеч белән килешмибез һәм хастаханәләргә бару мөмкинлеге белән үй аресты булуын сорыйбыз. Адвокатлар Петровның үзен начар хис итүен билгеләп үтте. В настоящее время я прошу вызвать скорую помощь. Ул үзен начар хис иткәнгә күрә ашыгыч ярдәм чакыруыгызны сорыйм. Когда я выезжал из следственного изолятора, мне измерили давление, оно было 215. Чувствую себя я плохо, если можно измерить. Вы можете продолжить, я вам разрешил уже сидеть. Нәтиҗәдә тыңлаулар дәвам итте һәм судья чик кую чарасын игълан итә. Такая мера пресечения, как задержание под стражей. Сак астына алу аерым очракларда гына билгеләнә. Бу очракта бу турыдагы үтенеч кире кагыла. Шуның белән бергә җинаятьнең социаль куркынычын исәпкә алып, үй аресты билгеләнә. Борис Петров бу елның 1 майына кадәр үй арестында булачак. Прокуратура суд карарына шикаят бирергә җыена. Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.